Укучылар, исәнмесез, укытучылар, менә бәйгедә катнашучылар, кунаклар дип әйтим инде. Менә ничә еллар инде без менә Илһам бәйгесе дигән конкурс бит иҗат ярышын уздырабыз без һәм шунда жюри әгъзасы буларак катнашабыз. Чаллыда да төбәк ара шушы Ярыш нәтиҗәсен ә әзерлекне өлешендә катнашабыз. Арчаларда да бу, Әлмәттә дә, Чистайларда да. Нәрсә әйтим, менә безнең инде монда ничәнче мәртәбә катнашуыбыз. Шушы мәктәпкә безгә бик ошый бу мәктәпнең каршы алучы укытучылары да, коллективы да, балалары да җәйге. Аурасы бик әйбәт мәктәпнең. Тәэсир итә, җылылык бар. Башлыгыбыз, оештыручыбыз дип әйтик, Рүзәл Кәримов катнаша монда, ул әле үзенең сүзен әйтер. Менә аның янында утыра сезнең Чаллы районы бигрәк тә киң билгеле, Татарстанда билгеле язучы, шагыйрь Факил абый Сафин безнең белән жюри әгъзасында. Менә башына хатыны бәйләп килгән башлык кигән матур шундый савап тутыручы янында. Бу безнең драматург, артист, һәрвакыт кешедән аерып торырга ярата. Зур язучы Рәдиф Сәгъди.